Кунакхана. Буршымасқа. Исәнмесез? Мин хат көтәм. Алганчы. Әлбәттә, исемегез? Джоан Харт. Әйе, Джоан Харт. Платиналы. Платиналы? Платиналы диск дейілі. Миллион диск сатылған ұшырақта. Хәзер Драйв Shaft альбомнары ұшқыш халәкәтендә минем үлгәнемне барысы да белгәч, тиз сатылып беткәндер инде. Ә мин кире кайткач, исән килеш. Бу акылсыз булачак. Сал белән килеп чыгармы? Әлбәттә, аны күр әле. Бу сал түгел. Бу бит карап. Аларны коткаргач, боралаклар киләчәк. Һәм барыбыз да мәңгелеккә танылачакбыз. Нәрсә булды? Син танылырга теләмисеңме? Мин уйлаган мөһим түгел. Дәлилләр мөһим. Анда нәрсә булган? Әлбәттә, йөзеп китүне берничә атнага кичектереп була. Сез үләргә теләмисез дип уйладым. Аннары безгә күпме көтәсе булачак? 3. Бәлки 4 ай. Ярар инде. Хәтта метеорологлар да гел ялгышып тора. Нигә без артистны тыңлыйбыз? Чөнки мин галим. Ә син ахмак. Син табигать белеме укытучысы гына. Эй, Сойер. Сөйләп бетерсен. Көн сайын яңгыр ява. Димәк, тиздән яңгырлар чоры башланачак. Яңгырлар чоры. Бу начар билге. Җил хәзер төньякка исә. Караплар юлы төньякта. Димәк, сезгә төньякка йөзәргә кирәк. Бу нәрсә димәк? Ягъни яңгырлар чоры башлангач, җил көньякка исә башлыйчак. Салда җил буенча китәчәк. Бездән көньякта урнашкан бердән-бер материкны кем дә булса әйтә аламы? Антарктида. Нәкъ шулай, Джек. Антарктида. Кайчан йөзеп китәргә? Кичә иде.